أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәрим аяты юхиббухум ва юхиббунаху. Аллаһ Субхану Тәгалә бер бәндәсен яки бер никадәр бәндәләрен сөйсә, алар да Аллаһ Тәгаләне сөяләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте ирешсә, син Аллаһ Тәгаләгә карата бер гыйшкы мәхәббәт хисе тоячаксың ди. Һәрбер кеше шушы гыйшкы мәхәббәт хисен әлбәттә дөньяда тоя. Нинди рәвештә? Аллаһ Субхану Тәгалә бөтен мәхәббәтләр, бөтен гыйшкы мәхәббәтләр, гашыйк булу, яратулар Аллаһ Субхану Тәгаләгә тоташтыра торган. Чөнки югары дәрәҗәдәге бер хис, нинди генә, кайсы гына мәхәббәтне алсак та, мәсәлән, кеше белән кеше арасында, бу бер Тур тавы кебек. Муса галәйһиссәламгә ничек Тур тавы булып, Тур тавына чыгып, Аллаһ Субхану Тәгалә белән сөйләшкән кебек булса, мәхәббәтнең дә, ягъни бер кеше икенче кешегә гашыйк булган вакытта, ул вакытта Тур тавына чыккан кебек була. Ир хатын өчен Тур тавы, әгәр дә гашыйк булган булса, хатын ир өчен Тур тавы булып санала, әгәр дә Аллаһ Субхану Тәгаләгә гашыйк булган булса. Ягъни кайсысын гына алса, кайсысын гына алганда да ихлас күңелдән, сиддикият белән мәхәббәт булса, Аллаһ Субхану Тәгаләгә илтә торган була. Моның турында, әлбәттә, бу дөньядагы мәхәббәт бу бер мәгънәви, ягъни чагыштырмача мәхәббәт булып санала. Хакыйкый мәхәббәт Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, ул юхиббухум, Аллаһ Тәгалә аларны сөя, ва юхиббунаху, алар да Аллаһ Субхану ва Тәгаләне сөяләр. Алар да яраталар шуннан соң. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте күңелгә төшмичә торып, адәм баласы Аллаһ Тәгаләне ярата алмый, Аллаһ Тәгаләгә гашыйк була алмый. Аллаһ Тәгалә тарафыннан кирәк. Разыяллаһу анһум ва раду ан. Аллаһ Тәгалә башта разый булса, адәм баласы риза була Аллаһ Тәгаләдән. Чөнки ул риза булырлык дәрәҗәдәге бер эшләр эшләргә кирәк. Аннан соң Аллаһ Тәгаләне ризалаштырганнан соң Аллаһ Тәгалә бездән риза була. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә мәхәббәтен салса, шулай ук безгә кире мәхәббәте кайта. Йосыф галәйһиссәлам белән Зөләйха Коръәни Кәримдә хәтта шушы бер мәгънәви мәхәббәт, чагыштыру мәхәббәте, чагыштырмача мәхәббәт дибез. Дөньядагы нинди генә мәхәббәт, гыйшкы мәхәббәт булмасын, бу хакыйкый мәхәббәт, Аллаһ Тәгаләгә булган мәхәббәткә илтә торган бер юл. Шуны өйрәтә. Йосыф галәйһиссәлам менә нинди иң матурларның матуры иде. Якуб галәйһиссәлам шушы малайда, шушы Йосыф галәйһиссәламдә үзенең Аллаһ Тәгаләне күрде. Башкалары күрмәгәнне күрде. Шулай ук инде аны аннан соң әнә туганнары көнләшеп коега аттылар. Ул шул кадәр матур иде, шул кадәр гүзәл иде, хәтта чагыштырырлык түгел иде дөньяда. Аның кебек матурлык юк иде. Шуннан соң коега аткач, коедан аны чиләк белән тартып алдылар да, бер су алабыз дип ялгыш бу җегет эләгеп чыкты. Кара нинди матур җегет дип, аны Мисырга алып барып саттылар, кол иттереп саттылар. Хәтта аны Китмир дигән, әнә бөтен кыйссасын сөйләп торып булмый, чөнки сүрәсе дә бар, Йосыф сүрәсе һәм аның Йосыф Зөләйха дигән кыйссасы да бар, Кол Гали хәзрәтләре язган заманасында бик матур гына шигъри юллар белән язган. Саттылар һәм ул шул кадәр гүзәл, шул кадәр матур иде, аны карар өчен, аны күрер өчен хәтта көннәрендә бөтен акчаларын, бөтен җәүһәрләрен, алтыннарын, көмешләрен кызганмыйча аны күрергә дип баралар иде. Аны күрер өчен бөтен нәрсәләрен фида итәләр иде. Фида дигән сүз бөтен нәрсәләрен корбан итәләр иде. Зөләйха дигән, Китмирнең Зөләйха дигән хатыны да бар иде. Ул да бик каты гүзәл иде. Бик каты матур иде ди. Хәтта көзгегә караса, көзге парланып чыга иде аның кадәр матурлыгыннан ди. Һәм шунда инде әнә шул кадәр гашыйк булды Юсуф галәйһиссәламгә. Бөтен булган малларын, бөтенесен, бөтенесен шунарга анардан хәбәр алып килгән кешегә, мин Юсуфны күрдем дигән кешегә башыннан шулай алтыннарын, җәүһәрләрен шушылай чәчәдер иде. Корбан итәдер иде бөтен нәрсәсен. Хакыйкатьтә бер мәхәббәт тоткан кеше, бер кеше гашыйк булган кеше, гыйшкы мәхәббәт нәрсә дигәндә белергә тиеш, ул бөтен нәрсәңне корбан итү, фида кылу, урысча альтруизм дип атала. Ягъни бөтен нәрсәне җавапсыз булган. Анардан җавап көтмәгән рәвештә бөтен җаныңны, тәнеңне, бер нәрсәңне калдырмыйча шушылай корбан итү. Корбан итте. Шуннан соң шәһвәткә биреште. Шуны үзенә ничек кенә булса да эләктерергә тырышты. Ягъни дөньяви тән шәһвәтенә бирешеп, Йосыф галәйһиссәламне үзенә тартмакчы булды. Йосыф галәйһиссәлам сиддикиятендә Аллаһ Тәгаләгә карата булган ихласлыгында туры калды, төгәл калды. Шуның өчен Аллаһ Субхана Тәгалә әнә Зөләйха еллар үткән саен картайды, бетте, ямьсезләнде. Йосыф галәйһиссәлам патша булды, тагын да гүзәлләште, тагын да матурлашты. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә булган ихлас мәхәббәте белән. Менә инде ахырдан нәрсә ди? Йосыф галәйһиссәлам берсендә ат белән барганда Мисыр солтаны булды ки. Ат белән барганда моны карарга дип халык җыела. Зөләйха да ул вакытта араларына кереп халык арасында бик каты бер картаеп беткән, бөкрәеп беткән, бик ямьсезләнгән бер карчык дәрәҗәсендә карап торганда Йосыф галәйһиссәлам тартып танып ала аны. Зөләйха бит син, ди. Син миңа гашыйк идең, кил минем янга, ди. Кил, ди. Шуннан соң әнә кулыннан тота да аның син мине таныдың, син мине таныдыңмы, ди. Таныдым, ди. Зөләйха син, ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләгә нияз кыла, ягъни ялвара. Я Раббым, ди, сөннәтуллаһка мөхәллиф, ягъни каршы килә торган, чөнки Аллаһ Тәгаләнең сөннәте дә бар. Менә шушы тормышның барышы Аллаһ Тәгаләнең сөннәте дип атала. Шушы сөннәтуллаһка каршы булса да, мөхәллиф булса да, я Раббым, шуны яңадан иске элеккеге гүзәллегенә, матурлыгына кайтар әле, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә пәйгамбәр булганга күрә Юсуф галәйһиссәламнең догасын кабул итеп, тегене киредән яшьлек вакытына кайтара. Никахлашалар да, шуннан соң шушы Зөфафка керергә вакыт җиткәч, миңа тимә, ди Зөләйха әйтә. Ник? Мин сине яраттым ул вакытта, шәһвати яраттым. Ягъни син миңа бер күпер булдың Аллаһ Тәгаләне яратырга. Мин хәзер Аллаһ Тәгаләне яратам. Син миңа кирәк түгелсең, ди. Ягъни бу дөньядагы мәхәббәт Аллаһ Тәгаләгә булган мәхәббәткә алып барырга тиешле икәнлекне күрсәтә торган Йосыф галәйһиссәлам сүрәсе дә һәм кыйссалар да һәм башкасы да. Бу дөньяда Аллаһ Субхана Тәгаләгә гашыйк булам дисәң, тәкъвалык дигән төшенчәгә ирешәм дисәң, син шушы мәхәббәтне ачысы төчесе белән бөтен җаныңны, тәнеңне фида кылып, корбан итеп гашыйк булырга өйрәнергә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә синең малыңны, җаныңны, каныңны, тәнеңне сатып ала. Миңа гашыйк булсаң, ла таналул бирра хатта тунфику ма тухиббун ди Аллаһ Тәгалә. Сездән бернинди изгелек килмәс миңа. Изгелегегез кабул булмас. Әйткән сүзләрем сүзләрегез кабул булмас. Иллә мәгәр бөтен булган нәрсәгезне, иң яраткан, иң кадерле нәрсәләрегезне миңа корбан итмичә торып, фида кылмыйча торып, сез изгелеккә ирешә алмассыз, минем ризалыгыма, минем мәхәббәтемә ирешә алмассыз, тәкъва була алмассыз, ди Коръәни Кәримдә. Шуңа күрә дөньядагы мәхәббәт, әгәр дә ул мәхәббәт ике арада шәһвати мәхәббәт икән, Аллаһ Субхана Тәгалә ул мәсьәләдә әнә бер дөнья тормышын бирә. Ләкин ул бер күпер икән, сиңа бер Муса галәйһиссәламгә булган Тур тавы кебек дәвам итеп Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган бер мәхәббәт икән, рәхим ит. Аллаһ Субхана Тәгалә синең мәхәббәтеңне кабул итә, сине югары дәрәҗәләргә чыгара һәм син хакыйкый тәкъва булган мөэмин мөселманнардан булган хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең сөеклеләреннән булырсың. Һәрберебезгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә шушындый юл белән барып, Аллаһумма синең сөеклеләрең булырга насыйп ит. Юхиббухум ва юхиббунаху дигән аяты кәримәңә, я Раббым, туры китереп яшәргә насыйп ит. Аллафа бәйнә кулубикум дигән аяты кәримәңне, я Раббым, бездә тәҗәлли кыл. Без сезнең күңелләрегезгә мәхәббәтебезне салдык дигән аяты кәримәңне тәҗәлли кыл, я Раббым. Ва җәгалнә бәйнәкум муадда ва рахма, арагызда мәхәббәт һәм ихтирам, бер-берегезгә хөрмәт булдырдык дигән аяты кәримәңне тәҗәлли кыл, я Раббым. Һәрберебезгә дә, һәр барчабызга да синең сөекле тугры кулларың булып, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә җәннәтләреңдә дә шушылай бергәләп синең йөзеңне күреп мөшәррәф булырга насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.